Tuzan суыртқыш. Нәрсеге жиярга инде бу оюнчукларны? Бары бир яңадан аласы була бит. Әйтмәде инде. Димдимыч, җыештырып бетерсәң, ашарга утыр. Хәзер киләм. Нолик, көтеп торасыңмы? Җыйдым дип атала инде бу. Шифага булсын. Рәхмәт. Сак бул, мине кабып йотма. Ам. Мен фиксиләрне ашамыйм. Анда не тузан суырта башлады. Ғажап. Ничек шулай була икән? Тузан суырткыч тузанны суыра, ә кире өреп чыгармый. Гаҗәпләнерлек берни дә юк. Безгә моны фиксиләр мәктәбендә 3нче сыйныфта укыйраттылар инде. Тузан суырткычны гади генә тасвирлап була. Бу ятмәле җилләткеч. Җилләткеч һаваны тузан чүп белән бергә куалый. Әгәр әлеге агым каршына ятмә куйсаң, ул һавадагы бөтен әйберне дә тоткарлап калачак. Көпшәне генә туташтырасың да, тузан суырткыч әзер дигән сүз. Ләкин ятмә урынына анда тузан җыя торган махсус капчык кулланыла. Каралы Симка, Ноликны тузан суырткыч суырта аламы? Ул нәрсә? Шунда калдым әллә? Димдимыч, ни булды? Әни, мен үзем җыештырып бетерермен. Үзем. Ярый. Савыт саба юамалайса. Нолик! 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 Безгә ашыгыч ярдәм кирәк. Әнисәй! Ноликны тузан суырткыч суыртып алган. Булмас! Сыймый бит ул анда. Монсына түгел инде, зур кешеләрнең тузан суырткычына. Менә белә, Нолик, аның бит тыны бетәргә мөмкин тизрәк. Фу! Нинди шәкер тузан! Бик зарарлы да. Тузан ул явыз дошман. Үзе кечкенә, үзе күзгә дә күренмәй, ләкин җайланма эченә керсә, зур зыян сала. Ул тешле тәгәрмәчләргә әйләнергә кымачаулый. Шуның аркасында җайланмалар кыза. Әгәр тузан электр контактлар арасына керсә, кыска ялганыш булып, хәтта янгын чыгуы да ихтимал. Безгә фиксиләргә җайланмаларның ичендәге тузанын һәр вакыт чистартып торырга туры килә. Бит күбесендә тузанга аллергия. Апчи! Кешеләр ешрак җыештырып торсыннар иде. Апчи! Тышкы тузанны гына булса да, безгә ничек җиңел булыр иде. Техник җайланмалар да сирәгрәк ватылыр иде. Я, ничек сез анда? Таптыгызмы? Юк! Мин гаепле барсына да. Әни уенчыкларны җыярга кушкан иде. Ә мин аннары дидем. Минем аркада барсы да. Нолик! Нолик! Я ничек, Димдимыч? Нәрсә ничек? Мин анда гафу үтендем.
Oyынчыкларны җыеп йөртергә вәгъдә бирдем. Әпши. Син нигә? Төш күрәсең. Балай гына, сезгә ярып кенә, бергә күңеллерәк. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиле?